Дорабаларын күнде телевизордан көрөчүлөр Нюрба кортугар клубун тутар 17 күнүттен хүлбе бир күнгөр дери 11 үстөгүлүн ытыллар хата театральный фестиваль болукта отон бу театральный фестивальге белемнен и тугундан Нюрбата Көхөзылжар государственная драматическая театр режиссера Алексей Макаровтын кепстебит Алексей тон үтө күндөн жаттан бу 11 үстөгүлүн ытыллардан өттүбүт бу фестиваль маннаттан кантан кытта келектери унаттан белемнен илете билген кандак бардыр. Дорабаларын бу фестиваль булан 10 жылдан ытылдар. Бу фестиваль именно бу хакыһарен хаңа такканнары эдер таланнарын, эдер режиссерларын, драматургларын, артистларын тахарар фестиваль бола бу мантак кине кылыктананнар дальше Россия гудугурына анды дугада таханна гыта калар. Ата бу фестиваль бу тарахами полана жа улаканна хаҗанырты бара турар. Беремнә җавыт, анда белән уже финишная прямая, уже чугаган лебит. Окурдук быел булана театр олонко калан кытыкта, Саха театры, КМНС, эти гулуннар, Нюрба театры, Мирный театры, он агики студионнар каланлар, он бу Нюрба театр кытта, он театр юного зрителя. Калан кытталар. Быел булана Москваттан 2 критиклар, Антон Фетров, он Елена Смородинова ден бу эдер критиктар, аңа такканар олиһин бу быелгы фестивальга кимден монны бигәндер, ошо бады критиктар мыраттыр, он бәбәвет сакават хәриттән Надежда Осипова, он Ангела Попова ден Хака театр үләттәре эме критиктар. Киндә Зафлит, он токтырды, ошо бәле критиклар да булай. Вот. Он то бу фестиваль бетерәне шо бат аһаннар бу кулун тутарган хәтта юбы күннәр гарманнар тәхават сирен тукпар чулу театрдары бары мустаннар бәдәрен олак һәм лучшие спектакльләрен көдөрөктәре. Onun то бу Нюрбалыгын вакыттарын гына ылҗыттарын бу театральный еще бу фестивальгә баргытын долгие күтәбит ыңрабыт олак каләмнәр җин көрүн маннык бу бары бир город Нюрба корты бары мустаннар бары спектакльләрен көдөрүләр механик па бияган тагылган беләк бул. Ото эттиң бу холора манна хаңа театрдар туктарын кыртахандар болодың томан фестивальләр болсын хаңа артырлачларды. Оннан быел кадахат олар бу бергалан көдөрүләр. Бу фестивальгә именно бу хаңа аттар арылалар эдер бу театраны эгега үлеләнер оголор. Аттар быел булана бу фестиваль буланы Аллах эме эдердерге ден кайыр онан быел бу калбит театр үләттәртен механик бер өлбөк хаңа ат, хаңа режиссерлар, хаңа артистлар такыктары демет. Аллах күскәрен бит. Алексей тон бу итнәрен мактанабын, үләгәт итейләр барабын. Күн көрәчләр бүгенге хонын бу көрдүк би береде бидин кадән карар булың, ханыски бергә көрсөк кадәре.